Сезнең игътибарыгызга такмаклар җырлап аласы киләле. Минем әнием әйтмешли, улым, синең репертуарда иң шәбе шушы 3 тиенлек җырлар инде ди. Менә шушы Мөккә-мөккәрәмә, үләм-үләм, марый такмаклары бар иде, хәтерегездәме? Марый булгач марыйга, китәм яш караллага, шундый тәмле кайнар аш китерде миңа чуваш дип теге. Шул сериядан, дуслар, мин Рөстәм Сәрваровта кунакта булганда сөйләп китте инде ул миңа элекке вакыттагы танылган легендар артистларны һәм таныштырды мине бераз Тахир Якупов иҗаты белән. Шундый көчле шәхес җырчыбыз булган заманына күрә. Һәм аның бар иде шундый җыры, мин тыңладым, видеосын да карадым. О хайлихи захамахана, захамахана ухтеп бахара дип инде. Элегрәк шулайрак җырлаганнар бит инде. Мин ул вакытта күрәсең, аның модасы шундый булгандыр инде. Белмим. Ну мин аны аңладым, мин уйлыйм, элек бит отопление булмаган. Әллә шуңа күрә микән әйтәм бит, ул чордагы берәр артист нәрсә җырласа да теге идел битол, тирән битол дип җырлаганнар инде. Бу җырның кушымтасын гына калдырдык без. Айли замана җырның кушымтасын, куплетларын үзем яздым. Бер куплетын сирень һәм кайбер куплетлары халыктан ишетелгән. Атадык гади генә замана такмаклары. Нинди замана килгән, белсә белер бер Алла. Кеше хәлен кеше белми, харап итте Инстаграм. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Армияга барган идем, мылтыктан атам дие. Агач мылтык тоттырдылар, кайткач атарсың дие. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Такталарда сидим, аякларым талганчы. Письмо писал, плакал, йөрәккә янганчы. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Ардыңмы? Киләле. Эштә куй, нужа күрмә никакуй. Тәрәзәңнән җилләр исә, мендәр белән тотта куй. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Татарча кая барасың, урысча куда пойдешь? Сигәл ярым ятка китсә, наверно, с ума сойдешь. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Киләсе куплет яшьләр өчен. Алла бирса кичкә булам, матурларның матуры. Хатын мине иртә таңнан шугаринка яздырды. Ойли замана, замана үтеп бара. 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 Сәхнәләрдә иркен торам, тамашачылар бик шат. Артистлар да бер сүз әйтми, исән булсын салават. Ойли